Тапшыруның алдагы котлау сәламен без Самара шәһәренә юллыйбыз. Бүген үзенең 50 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Сулейманов Али Мусеевич каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны газиз әнисе Асия ханым, әнисе Равил тормыш иптәше Расимия балалары белән, Рәмзия балалары белән котлап җылы теләкләрен җиткерәләр. 1972 елны гаиләбез күгендә беренче көтеп алынган йолдызыбыз булып, татлы улым якты дөньяга аваз салды. Акыллы, тырыш, шул ук вакытта төпле карашлы булып үскән улымның улыгаеп җиткәнен сизми калдым. 16 яшендә Тамбов шәһәренә китеп, сәүдә тармагы кылбаса эшкәртү техникумын тәмамлады. Шуннан соң язмыш аны Самара шәһәренә алып китә. Шит якка киткән балам турында бер генә дә борчылырга туры килмәде. Чөнки ул үзенең булдыклыгы аркасында бик тиз үз алдына көн күрә башлады. Авылдан чыккан малай булса да, бернидән курыкмыйча, ипи эшкәртү комбинаты җитәкчесенә әверелде. 25 ел буена авылыбыз кешеләренә эш урыннары булдырып, ул күп изгелекләр кылып тормыш күрде. 1994 елны ул үз гаиләсен корып җибәрде. Яраткан хатыны Мәрьям белән 2 баласын тәрбияләп үстереп, бүгенге көндә 2 оныгы өчен ягымлы бабакай булып яши. Аллага шөкер, аның 2 дөньяны тигез күреп яшәве дә сокландыра. Хак Тәгаләнең берлеген, барлыгын санлап 2 мәчет булдырды. Шөкер Аллага, аңа хатыны белән хаҗ кылырга да насыйп булды. Раббым барлык кылган изге эшләре өчен әҗер-саваплар улыма насыйп булсын иде. Татлы улымның никадәр без әти-әнисенә, бар туганнарына да ярдәм күрсәтүе турында сөйләп тә бетергесез. Аның бехисап дус танышлары, шәһәр күләмендә ул абруйлы таныш шәхесләр арасыннан. Бүгенге көнең бик матур улым, алдагы тормышыңда шундый ук булсын. Синең йөзебезгә кызыллык китермичә, нәселебезнең олы горур дәвамчысы булып яши алганың өчен бик шатланам. Һәм әниләр аяк астында җәннәт дигән сүздән чыгып, сиңа балам 2 дөнья җәннәте сырыйм. Гомереңнең урта сызыгына җитсәң дә, җаның һәм күңелең әле һаман 18 яшьлек дәртле чорда. Якыныбыз безнең, әйтергә дигәндә күңелебез теләкләрдән таша. Тик без иң мөһиме саулык сиңа телибез. Чөнки синең бар әйбереңдә бар инде шикелле. Кеше күзе тимичә, әше сүзләре рәнҗетмичә, безнең белән бергә мәңге исән имин гомер ит. Алтын белән тиңләп була синең узган гомерне. 50 яшең тулды бүген. Бу соң алтын түгелме? Туган җирдән еракларга сиңа сәлам юллыйбыз. Килерсең дип өметләнеп табыннарны туклыйбыз. Ир егеткә 50 яшь ул берни түгел язмышта. Була тора гомерләрдә шатлык та ул, ялгыш та. Котлы булсын юбилеең, сине сөеп назлыйбыз. Кайнар булган сәламнәрне җырга төреп юллыйбыз. Хөрмәтле Али Мусеевич, туган ягыгыз зур Ширкли авылыннан искән җилләр җырга әверелеп сезне назласын. Без дә бар теләкләргә кушылабыз. Бәхетле булыгыз. Балам, балакаем, син бит минем йөрәккәем. Раббым биргән бүләк бит син, газизләрдән газизкәем. Раббым биргән бүләк бит син, газизләрдән газизкәем. Балам, балакаем, син бит минем йөрәккәем. Озын булсын гомер юлым, тулы булсын бәхетләрең. Озын булсын гомер юлым,
Гаилебезнең шатлыгы син, бәхет тауфыйк бирсен Раббым. Гаилебезнең шатлыгы син, бәхет тауфыйк бирсен Раббым. Балакайым, син бит минем йөрәккәем, изгелекле саф күңелең, иман белән тулы булсын. Изгелекле саф күңелең, иман белән тулы булсын. Исән сау бул, балакайым.